Жылына 20 миң документ түшүп турат. Анын ичинде китептери, периодический издание, гезит журналдар. Китапхана фондлары тууланып тура окуучулар келе. Кыргызстандын милли китапханасы вакили дүйнө интернетка көчсө да китап яратуучулар кимимеди дейт. Бүгүн конгресске башкаларынын тажрыйбеси менен таанышырга келген. Мүмкүнчүлүктөрдү жаңы өнүгүүнүн жаңы булактарын издөө максатында ушул конференцияга катышып атабыз. Ульяновский вакили авыллардагы китапханалар ишин бышыла. Хизметкерлер колмой ябылалар, иштей тургандарында фондлар иске. Аларны яңартырга кирәк. Татар телинде китаплар кирәк, фондлар тултырга. Чуаш тилинде, үзгә телләрендә дә. Мәктәп китапханалары эшчәнлеге фондта саклана торган әдәби мирасын реставрацияләү, цифрлаштыру конгресс көннәрендә дистәләгән сессия узачак. Казань, Республика Татарстан, библиотечная столица 2024. Казан китапханалар башкаласы республика иң күп укый торган төбәк дигән дәрәҗәле исемгә лаек Татарстанда 1200 китапхана эшли. Сначала было слово. Сүз бик зур көчкә ия, китапхана ул көч туплау урыны. Анда алган белемнәр ярдәмендә без көчлерәк булабыз. Сезнең барыгыз да милләт өчен эшли. Дөньяда һәр 10нчы китапхана Россиядә урнашкан. Алар илдә 42 меңнән артык, күбесе авылларның мәдәни учагы булып тора. Не хватает книг. Хәзер төп мәсьәлә китаплар җитмәү. Монда эш акчада гына түгел. Соңгы елларда китапларның тиражы бик күпкә кимеде. Россиядә китапның тиражы 5 меңнән дә аз. Яртысы гомумән 500 дәнә генә бастырыла. Конгресста чит ил китапханалары белән дә тәҗрибә уртаклашалар. Нас в Индии читателей мало. Бездә Һиндстанда укырга бик яратмыйлар. Ничек тә җәлеп итү, кызыксындыру юлларын табарга кирәк. Минем студентларны китапны күпләп укырга, тәрҗемә итәргә өйрәтеп, рус мәдәнияте белән таныштырасым килә. Монда иң төп мөмкинлек ул элемтәләр урнаштыру, уртак проектларны тормышка ашырырга мөмкин булачак. Возможность говорить о наших международных контактах. Без бүген халыкара мөнәсәбәтләр турында яңа контекстта сөйли алабыз. Көнчыгыш илләренә йөз тутабыз. Элек булган хезмәттәшлекне яңадан торгызабыз. Конгресста Россия китапханалар берлегенең яңа президентын сайлаячаклар. Милли китапханада күргәзмә һәм китап ярминкәсе эшли. Гөлнас Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.